Сәлем дуслар, минем исемем Илья Шаяхметов, һәм без бүген шундый кызыклы видео төшерергә булдык. Спрашивай.ру сайтына кергәник, анда безнең бик күп сораулар җыелган һәм без менә шушы видео рәвешендә хәзер сезгә ул сорауларга җавап бирәчәкбез. Башлыйбыз! Сине озактан бирле күргәнемдә юк, үзеңне бик исәйгәнсең икән, сиңа буйда җитми башлаган. Апайым әтәй белән писук алып кат әле, а тут сәйне писуксыз гына эцәрсең. Нәстә бәбәгең тынганмы әллә? Ну, малай бигрәк тә бигылай син. Блядының пытыгы! Ну, малай бигрәк тә бигылай син, һиц урынында утырмыйсың. Нинди телдә бу? Әйдә перископка кер. Окей. Син күз тиюдән куркмыйсыңмы? Күз тиюдән куркмыйм, чөнки мин ямсыз. Хәлләрең ничек, терелдеңме инде? Хәлләрең ничек? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, без менә күптән түгел генә авыр булган идек, шуңа күрә бу сорауны безгә шул вакытта язган булганнардыр инде. Ә хәзер инде барысы да әйбәт. Ильяс, берәр матур айлы кичтә үзеңнән... Что? Ильяс, берәр матур айлы кичтә үзеңнән композицияләреңнең берсен башкарып күрсәтәсеңме? Ярар, күрсәтермен. Синең уйлавыңча дусларда яки кызларда шиберлектән башка тагын нинди сыйфатлар булырга тиеш? Дусларда яки кызларда. Миңа калса бу бик авыр сорау, шуңа күрә мин аңа белмим ничек җавап бирергә. Синең хатының ВКда кызлар белән язышканыңны беләме? Минем хатыным бар. Мәхәббәт турында җырлар тыңлыйсың, әллә берәр кемгә гашыйк булдыңмы? Мәхәббәт турында җырлар мин белдем. Һәм китте монда русча сораулар, аларга да җавап бирергә кирәк инде. Дождись меня, Ильяс. Я скоро приеду. Да, детка. Окей, чәй куйдым. Легко ли тебя сорвать? Йөрер идеңме? Йөрер идем. Этикетка печеньки. Кофе или чай? Нәрсә саласың, шуны эчәм инде. Какой цвет в одежде предпочитаешь? Ну пусть будет красный. Что последнее ты съел? Этикетка печеньки. Легко ли тебя сорвать? Блядының пытыгы! Подскажи книгу, от которой не оторваться. Мин укыган Зифа Кадыровның язмышына ул китабын. Миңа бик ошаган, һәм мин аны аерыла алмыйча укыдым. Hey, пацан, чё кого? Вася, что делать на каникулах? Аны бер кеше язган инде. Моя мама спела гиндер-гиндер-гиннае, и уже неделю я повсюду напеваю это. Кажется, я медленно схожу с ума. Кажется, да. Боже. Ильяс плохой. Какие девушки тебе нравятся? Красивые, милые, добрые. Ну, все как обычно. Если бы девушка пришла тренироваться, и ей нужна была помощь, стал бы инструктором безвозмездно. Почему бы и нет? Ты решил долго-долго не заходить, чтобы зайти, и оп, вопросов много. Раскусила. Рәхмәт дуслар сорауларыгыз өчен. Әлегә менә шулар. Инде мин бу спрашивайдагы бүтән сорауларга җавап бирдем дигән сүз түгел. Мин аларның иң кызыкларын гына аерып алдым. Сезгә бу видео ошаса, аларга лайк куегыз, дусларыгызга җибәрегез. Һәм инде видео астында минем спрашивайга ссылка булачак. Анда кирип үзегез теләгән сорауларны бирә аласыз һәм киләсе чыгарылышта мин аларга җавап бирәчәкмен. Пока.